Үзебезнең татар курайында уйный белә идем, ә менә башкорт курайын әле өйрәнгән юк иде. Быел өйрәндем. Яз көне Башкортстан якларында Туймазы шәһәрендә булгач, бер абзый үзенең курайын бүләк итте. Энем ди, мин синең арчыда укыганлыгыңны беләм ди, музыка уен коралларында уйнарга яратканлыгыңны беләм ди. Менә мин сиңа үземнең курайымны бүләк итәм. Зинһар өчен шунда уйнарга өйрән диде. Абзыйның сүзләрен тормышка ашырдым, уйнарга өйрәндем. Хәзер сезгә Алла бирсә шыңгырдатып күрсәтәм инде бер никадәр вакыт. Фәрит алып чыга тора шул курайны зинһар өчен. Теге татар курае белән башкорт курае нәрсәсе белән аерыла соң диярсез. Аңлатам. Безнең татар курае кыска гына була, башында сыбызгысы бар, тавыш чыгара торган җайланмасы, ә башкорт кураенда андай бер юк. Менә шундый озын торба, ике башында тишек, бармаклар куя торган тишекләре бар инде. Шунда ничек итеп тавыш чыгаралар. Менә шушы торбаның өчен менә шушында ике теш арасына кыстырып куясың. Иске тел белән каплыйсың. Анасын телең белән зыгасына дип әргә шуннан тавыш чыгара тиеш. Менә азапландым, шәй буй азапландым, ну тавыш чыгарырга өйрәндем. Әбрей, курайым бәбәйләгән. Сыңган иш бу. Сумкасына тап куйгансың, кемдер утырган урталай сыңган инде ничәтим сөйн. Михан ишибез инде. Белмим, татарны кайтып уйна. Ишите уйнысың, сабызгысы да юк иш. Какая разница, татарны кыдый, башкортны кыдый? Татарныкы кыска була, башкортныкы озын. Сен сөйлисең. Курай турында сөйлим, сен нәрсә турында уйлыйсыңдыр, белмим. Белмим, булар минемчә уйлады. Просто. Сиңа озын турба кирәк шул. Озын турба кирәк, үзең беләсең, музыкант бит инде син. Тукта, подожди. Ха табам. Нәрсә табасың? Турба. Аян. Кафелар буй иши белә. Әйдә чык тиз бул. Нәрсә эшләргә белмим. Мен озын турба. Дивана. Ник үзең озын турба сорадың мәуня? Ник краннар белән түгел бит инде. Кран түгел ул. Менә монда өрәсең, монда бармагың белән уйныйсың, моннан тавыш чыга. Чыккан. Даже алай булган очракта да башкорт курайында 5 тишек була. Монда 4 генә, бер тишеге җитмәй моның. Гомер буе тишек җитмәде сиңа. Сволочь. Ben nişe görüşmeysen yine bana böyle. Mıskılıktan başka bir yok. Şaka yine tez bol. Neresi şarkı bilmeyeyim bunda. Ha tişi bitirdim tukta. Менә все, нормальный курай рәвеши чыгардым. 5 тишек. Так. Все, авызыңа тыкта уйна. Әйттең син моны уйнадык, ха? Чыгарып карыйк. Ничә бармакларын зур иттең соңа? Ну, үземнекенә киләдем. Айда, давай уйна. Ашайда тыгып кыя, ха? Ирем белән каплыйсың. Тел күренми, конечно. Ну, ничә. Şıkayı ganda olsun. Hele gitti kazan bir gene bir. Bir sıkıntı balayı gale. Hele gitti. Ayda, Tırış abi.